Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Олғатыба койбір темалар турында қысқаша. Борысыда жеңу үшін Шолы Холқы Россия оборона министрлігі білен контракт түзуні дәвам ете. Ике малай һәм күтіп алған қыз хәрби хезмәткәр гаиләсендә күптән көтелгән кыз бала туды. Борысыда жеңу үшін Шолы Холқы Россия оборона министрлігі білен контракт түзуні дәвам ете. Моннан тыш автошәһәргә илнең башка төбәкләрендә яшәүчеләр дә килә. Шулай ук Шолыда хәрби хезмәткә алынучыларны язгы озатуга да әзерлиләр. Автозавод һәм үзәк районнарның хәрби комиссариаты эше белән Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина да танышты. Ул шулай ук СВО зонасына планлаштырылган сәфәр турында да сөйләде. Контракт хезмәтен имзаларга теләүчеләр аз түгел. Тимурга 57 яшь ул Шолыга Мәскәүдән Россия оборона министрлыгы белән контрактны имзалау өчен килгән. Алгы сызыкка бару карарын ватанны сакларга һәм СВО уздыру зонасында балаларга ярдәм итәргә кирәклеге белән аңлата. Я работал на стройке прорабом, устал, решил принести, как говорится, долг отдать родине. И решил пойти служить по контракту. Все доходчиво объяснили, все нормально, процесс идет нормально. Что там делать, я все это в курсе, знаю. И иду самое добровольно. Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина контрактчылар өчен тудырылган шартларны бәяләде. Хәрби хезмәткә чакырылучыларны әзерләү блогында булды. Челны, я знаю, всегда выполняют все показатели по призыву. Да, у нас никогда не было срывов, мы всегда передовые, республика всегда впереди всех регионов, поэтому то есть здесь у нас порядок. Республика рәисе карары буенча республиканың 13 хәрби комиссариатында капиталь ремонт үткәрелде. Масштаблы үзгәрешләр Шолы учреждениесенә дә кагылды. Үзәк һәм автозавод районнары хәрби комиссары Рәшит Ильясов сүзләренә караганда, хәзер язгы чакырылышка әзерлек бара. Контрактчыларга килгәндә узган ел якынча 1000 кеше җибәрелгән. Комплектлау эшләре дәвам итә. Сегодня республикой созданы очень хорошие мотивационные условия. Во-первых, для иногородних граждан. Сегодня гражданин получает от республики более 2 миллиона 100 тысяч, плюс от Министерства обороны, плюс стимуляция городская у нас до 3 миллионов доходит гражданам, идущим на контракт. Видим, что в кабинетах, где принимаются контрактники, много людей. Они сидят, полностью получили ответы на свои вопросы, заполняют документы, проходит медосмотр, работает своим чередом. Точно так же видели, как работает, уже идет подготовка к весеннему призыву, как идет работа с молодежью, опять же, будущих выпускников СОЗов, сейчас пообщались с ними, все четко, хорошие условия работы. Моннан тыш контрактчыларга ташламалар, гарантиялар һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү чаралары каралган. Рәсмиләштерү эшләре медицина комиссиясын узу бер көннән дә артмаячак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Ике малай һәм көтеп алган кыз Шолда хәрби хезмәткәр гаиләсендә шатлыклы вакыйга. Дөньяга күптән көтелгән кыз бала туды. Кызга Лейла дип исем кушканнар. Тантаналы чарага яшь әти әниләрнең туганнары, шулай ук Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та килде. Безнең төшерү төркемендә шатлыклы һәм бәхетле вакыйганы ватанны саклаучының якыннары белән уртаклашты. Лейла хәрби хезмәткәр гаиләсендә 3нче бала һәм озак көтелгән кыз була. Аның өлкән абыйлары бар, малайларга 3 һәм 2 яшь. Кыз булганга без бик сөендек. Аллага шөкер, сау сәламәт туды. Алла бирсә бергә исән сау гына әйләнеп кайтып, бергә балаларны үстерергә язсын. Гаиләсе аның кыска вакытлы ялга кайтуын түземсезлек белән көтә. Әлегә яшь әнине котларга иң якыннары һәм туганнары килде. Бик толкынланып килдем. Аллага шөкер. 2 анагыбыз бар инде, Ибраһим белән Исмаил. Тагы менә кыз бала, көткәне кыз бала булды. Аллага шөкер. Бәхетле сабый булсын, сәламәт булсын, 4 саннары төгәл булсын. Әтисе сугыштан тиз арада кайтып, гомерләре белән, сәламәтлекләре белән, кызым Галия белән сөенеп, шатланып, горурланып, балаларга куанып,
яшәрләргә насип булсын. Бик сөйнечле көн, әмма үзе монда түгел. Аңа карамастан көтеп торабыз без аны. Ул безнең герой. Хәзерге вакытта үзе безнең дәүләтне соклый. Хәрби хезмәткәр гаиләсенең туганнары яшь әнигә ярдәм итәргә планлаштыра һәм әлбәттә шатлыклы вакыйганы алар бергә билгеләп үтәчәкләр. Ике малай бар. Ибрагим белән Исмаил. Менә өченчесе. Дөньяга килде исән сапына. Менә шуны каршыларга җыелдык инде. Туганнар, Ходагыйлар. Бүтән томашалар да әйтим инде. Кызганыч атасы гына менә кайтып җитәлмәде, кайткач Алла бирсә күрешеп утырып алырбыз, шулай әйтмичә. Мин бүген шат кайф белән килдем. Кайфым бик яхшы. Сөенәм, шатланам. Шушындый матур сөйнечле хәлләргә. Илназ апайыбыз хәзерге вакытта сугышта. Аңа сугыштан исән сауланып кайтырга насип булсын. Шушы 3 баланы бергә Галия белән тигезлектә тәрбияләп үстерергә насип булсын аларга. Без аларны бик нык яратабыз. Кирәк вакытта ярдәм итәбез. Галиянең ире СВО зонасына өлешчә мобилизация барышында эләккән фронтка киткәнче монтажчы булып эшли. Аны хатыны 5-нче шәһәр хастаханәсендә шәфкать туташы булып хезмәт куя. Шуңа күрә яшь әнине котларга медицина учреждениесенең баш табибы да килде. Шатлыклы вакыйганы шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та уртаклашты. Шөкер Аллага. Алла ярдәм белән исән сау булып кайтыр. Шулай дип ышанабыз. Сезне тәбрик итәбез. Шу сабыйның тууы белән безнең ömürле, бәхетле бала булсын. Аллаһның рәхмәте яшәргә язсыннарга. Кичкәнә үзебездән бүләк. Традиция буенча Чаллы мэры яшь әнигә хәрби хезмәткәрнең хатынына шәһәрдән 100 мең сумлык конверт һәм республикадан яңа туган бала өчен комплект тапшырды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 15 тонна кирәксез кием салым эшкәртүгә озатылган хәйрия оешмасы волонтерларына аны 1 ай эчендә җыйганнар. Шулда урнаштырылган махсус контейнерлардан кирәксез киемнәрне алалар. Контейнерлар исә барлыгы 20. Аларга кием генә түгел, аяк киеме, канцелярия товарлары, уенчыклар, китаплар, сумкалар, баш киемнәре, аксессуарлар да салырга мөмкин. Киләчәктә алар белән ни эшлиләр, волонтерларга нинди проблемалар белән очрашырга туры килә. Бу хакта киләсе минутларда. Машина йөртүчеләр контейнерлардан әйберләрне көн сайын бушатырга һәм алып китәргә тырышалар. Аннары киемнәр хәйрия оешмасының складына керә. Монда аны сортларга аералар. Бер өлеше мохтаҗларга, икенчесе эшкәртүгә китә. Иң мөһиме кирәкмәгән киемнәр яхшы хәлдә булсын ди волонтер. Неотстирываемые пятна могут быть. Ничего страшного в этом нет. Это, например, детская одежда. Просто они не отстирываются, кому-то отдать не можем, но оно идет. Но опять-таки зависит только, чтобы чисто было, чтобы нашу ветошь, кто в руки берет, тоже этому человеку тоже было приятно работать с этой ветошью. Пычрак исле йыртылган кирәксез киемнәрне волонтерлар эшкәртүгә җибәрмиләр, полигонга чыгаралар. Алар сүзләренчә, бу кыйммәт, мондый әйберләр аз түгел, моннан тыш күп вакыт сарыф итә. На переработку идут хлопчатобумажные, натуральные ткани, влаговпитывающие. Синтетика, верхняя одежда и обувь не перерабатывается. Сортларга аерылган киемнәрне Ивановск өлкәсенә һәм Подмосковьега эшкәртүгә җибәрәләр. Икенчел Шамалдан чүпрә һәм регенерацияләнгән сүз әзерлиләр. Соңгысын матрасларны тутырганда автомобильләрне һәм биналарны җылыту өчен кулланалар. Хәйриячелеккә килгәндә оешма хезмәткәрләре мохтаҗларга, мәсәлән, янгыннан зыян күрүчеләргә киемнәр өләшәләр. Шулай ук Россиянең яңа төбәкләренә җибәрәләр. Моннан тыш алар әйберләрне бирү пунктын ачарга да планлаштыралар. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашитова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Рамазан айы якынлаша. 2025 елның 28 февралендә кояш байыганнан соң Рамазан шәриф айы керә. Моңа бәйле рәвештә Назарәт 2025 елда Рамазан өчен фитр садакасы, фидия һәм нисап күләмнәрен билгеләде. Шулай итеп, фитр садакасын түләү өчен нисап күләме көмеш буенча 57 мең сум, зәкят чыгару өчен нисап күләме алтын буенча 720 мең сум билгеләнде. Фитр садакасының аз күләме 200 сум.
Мыннан тыш сәламәтлеккә бәйле рәвештә ураза тота мөмкинлегенә ия булмаган һәм аны башка вакытта да каза кылып, үти алмаучылар өчен тотылмый калган һәр көн өчен 400 сум күләмендә фидия билгеләнде. Быел ураза 29 көн тотыла. Уразаның соңгы көне 29 мартка туры килә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Выбираете, где отдохнуть? Вас ждут прекрасный отдых, профессиональное лечение и море удовольствия в санатории Шифаласу и Жминводы. Республика Татарстан, Менделеевский район. Качественное лечение аденомы, простатита и эректильной дисфункции. Прием ведет уролог-андролог высшей категории, кандидат медицинских наук Абдурахманов Абдуселим Курбанович. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10.